Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 90-нчы юбилей сезоны түгәрәк даталарга бой булды. Шуларның берсе театр оркестрының 35 еллыгы. 28 февральдә оркестр үзенең юбилей концертын тәкъдим итә. Сакай маршы, Тукай маршы, без кабызган утлар җыры. Кәрим Тинчурин театр оркестры тырыша юбилей концертына әзерләнә. Бүгенге көндә без 18 кешедән торган состав, һәм инде безнең гел килә торган ярдәме килүче фикердәшләребез бар. Серле бүлмәләр, икенче бинага илтүче яшерен ишек. Тинчурин театрының санаулы кешеләр генә белгән серләрен Гөлназ Бәдретдинова сөйләде. Кәрим Тинчурин Салих Сәйдәшевне рояльле бүлмәгә бикләп куйган. Аны музыка язмыйча чыгармаган. Салих Сәйдәш 20 җыр һәм бер опера иҗат иткән. Кешебезне күрсәтәбез, безнең профессионализмны һәрбер оркестрант безнең солировать итә ул концертта. Оркестрның зур бәйрәмендә думбра, кыл-кубыз, курай кебек уен коралларында килер дә яңгырар дип көтелә. Миләүшә Мусина, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.